595 хәдис ан Анасин марфуган. Анас радияллаһу анху пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итә: "Әүвәлу ма э, тафкидуна мин диникум аль-амана ва ахируху ас-сала". Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итте сахабаларга иң беренче сез динегездән нәрсә югалтачаксыз диде? Әманәт. Әманәт. Кешеләрнең бер-берсе алдыннан әманәтләрне үтәү, ышанычлык, әманәт монда барысы да керә. Шуннан соң инде әманәтне югалганнан соң намаз югалачак. Бу өммәттән намаз югалачак. Хәтта килә кыямәт көнендә, кыямәт көне алдыннан җир шарында бер намаз укучы кеше калмаячак. Җир шарында бер намаз укучы кеше калмаячак. Кызганычка каршы, без инде бүген әманәтне югалттык. Һәм инде шулай ук шулай ук аның артыннан намазны да югалтып барабыз. Кеше бүген әз намаз укый. Әманәткә килгәндә, килә сахабәләрдән радияллаһу анхум э, без ди шундый вакытта яшәдек ди. Шундый вакытта яшәдек. Бу инде э, Пәйгамбәребез вакытында, шулай ук инде э, дүрт хәлиф булганда, без шундый вакытта яшәдек ди. Без ди сәүдә, сәүдә эшләрен эшләгәндә инде акча мәсьәләсе булганда, сәүдә эшләрен эшләгәндә без уйламый идек ди. Әгәр ул мөселман булса ди, аның вәгъдәсен аның дине кайтара иде безгә ди. Әгәр ул, әгәр ул насара, нас, насара булса, аның вәгъдәсен аның патшасы безгә кайтара иде ди. Без уйламый идек ди. Моның белән э, э, сәүдә мөгамәләсе корырга ярыймы, моның белән ярамыймы, монысы алдалыймы, монысы акчаны кайтармый, андый нәрсә турында уйламый идек ди. Ягъни ул вакытта андый нәрсә булмады. Ләкин бүгенге көндә ди, бүгенге көндә ди, шул сахаба әйтә, без ди инде ди, аның әле бу аның вакытында без инде уйлыйбыз ди, кем белән сәүдә кылырга икәнен ди. Моның белән ярыймы, монысы белән ярамыймы? Моның белән ярыймы, монысы белән ярамыймы? Ә инде бүгенге көндә без бүгенге көндә яшибез. Бүген инде ышанычлы кеше, әманәтне үти торган кеше бармак белән генә санарлык. Бармак белән дә санарлык. Андый кешеләр юк дип тә әйтергә була. Андый кешеләр юк, юк дип тә әйтергә була. Һәм шуңа күрә бу диннән иң беренче әманәт югалачак. Инде әманәттән соң Аллаһ субхана тәгалә намазны алачак. Намазны алачак. Аллаһу алем.